Чираттагы кытлау сәламен без Иске Кулатка эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен якын гаилә дустыбыз Багдалов Илгиз Шәүкәт улы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны гаилә дуслары Салиховлар һәм Курамшиннар кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әкрен генә җир өстенә мамык юрган белән каплаган ап-пак карлар ява башлады. Шундый ук ак, эшкерсез күңелле, якын дустыбызны да шул матур мизгелләрдә килгән юбилей тантанасы белән кытлап китәсебез килә. Һәрбер адәм баласы төрле-төрле. Һәммә безнең дә үз матур сыйфатлары, кимчелекләре дә байтак. Ә менә бүгенге чын ир-ат турында сүз алып барганда, гел яхшы ягы гына күңелгә килеп телгә алына. Чөнки ул дөрестән дә саф күңелле, усаллыксыз, гел кешеләргә ярдәмгә ашыга торган якыныбыз. Без аны сер сандыгыбыз дип тә, беренче ашыгыч ярдәмчебез дип тә атыйбыз. Ул күп райондашларыбызга үрнәк булырлык матур гомер кичерә. Дуслары да, якыннары да аны хөрмәт итә. Кадерле дустыбыз, 45 яшендә син артыңа борылып карасаң, үзеңә ошарлык нәтиҗәләр ясаган булыр идең. Шөкер, Ходай биргән гомерең заяга узмаган. Бар тиешле вазифаларыңны үтәп киләсең. Теләгебез алда да шулай матур аралашып, дуслар хакын хаклап, бергәләп яшәсә идек. Иң мөһиме саулыгың какшамасын. Якыннарың гелгәнәшәңдә булсыннар. Кайгы-хәсрәтләр, бәла-казалар гаиләңне уратып узсын. Юбилей бәйрәмен улы сөенечләр алып килсен. Сөекле дустыбыз Эльмира белән нык гаиләгез булсын. Анда ызгышлар һәм аңлашылмаучанлык булмасын. Көн сайын елмаю һәм җылылык белән өегез тулсын. Бөтен авырлыкларны бергә узыгыз. Улыгызны кулга тотып гомер юллары үтегез. Барысы да яхшы булсын һәм беркем дә моңа комачауламасын. Татлы балаларыгыз һәр вакыт тик шатландырып кына үссеннәр. Дуслар кирәк, ерак юлга чыксаң, якын юлга чыксаң да. 18дә, 30да да кирәк җиткәндә дә 90га. Дуслар белән юллар кыска була, дуслар белән гомер озыная. Юл кыскартыр, гомер озынайтыр җан теләгән дуслар сез миңа. Дуслыкны бит сатып алып булмый, бурычка да аны бирмиләр. Яшәү рәхәт, минем дусларым бар, дус булмаган аны белмиләр. Сезгә карыйм да мин тик шатланам. Күрәм, сез бит шундый бәхетле. Киләчәк зур шатлыкларда үтсен, уңыш булсын тауларга хәтле. Ак көнләше белән көнләшәм мин сезгә. Сезнең бәхет булсын ак кына. Мин бәхетле, сез бәхетле булгач, минем сүзләр һәр чак хак кына. Минем теләк тыныч булсын гомер, мәхәббәттә үтсен һәрбер көн. Һәр дуасы көнне шатлык белән көтеп торсын айлы тыныч төн. Безнең шатлыгыбыз балаларда, бәхетләрен бер үк тапсыннар. Изге юлдашлары ихлас булсын, гел елмаеп таңнар атсыннар. Сәламәтлек ташламасын бердә, ансыз яшәү түгел ул. Дусларым, сез якын кешеләрем, сезнең белән яшәү күңел ул. Хөрмәтле Илгиз Шәүкәт, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Артыннан еллар үтсә дә, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңелегез калсын яшьлектә, гомер урталары җитсә дә, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Дусларыгыз, якыннарыгыз, сезне һәр чак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхет
бәхетегез булсын, бәхетегез булсын гомерлек. Bağışlana bugün tik sizge, İhlas sözler, matur bulaklar. Kileşekte tırmış yolunda, Küşler girsin şuşu tilekler. Ömürgüz bulsun, ömürgüz bulsun, ömürgüz bulsun. Bәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын гомерлек. Ömürgüz bulsun, ömürgüz bulsun, ömürgüz bulsun.